барлык галәмнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыкларны дөньяга яралтып, шушы ризыкларны, ниғмәтләрнең барчасында адәм баласы өчен дөньяга китергән, дөньяга җибәргән, bütün төрле ризыклар белән адәм балаларын сыйлап, тәрбияләп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хамид сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле Пәйгамбәребезгә, Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ Тәгалә анарга Коръәндә әйткәнчә: "Ва кул Рабби зидни гыйлма" дигән аяткә буйсынып дуа кыла торган булган. Бу аят: "Эй Раббым, минем гыйлемемне арттыр" дип дуа кылу. Рабби зидни гыйлма. Ятларга да җиңел. Өч кенә сүз. Рабби зидни гыйлма. Эй Раббым, минем гыйлемемне арттыр. Ни өчен җәмәгать гыйлемемне арттыр дип сорый? Чөнки гыйлем, белем әгәр дә уку сәбәпле, тыңлау сәбәпле, өйрәнү сәбәпле артып тормаса, адәм баласының иманы зәгыйфләнә. Иманы зәгыйфләнгәч, дине зәгыйфләнә башлый, дин тотуы. Бу әмер: "Ва кур Рабби зидни гыйлма". Эй Мухаммад, анарга гына түгел, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, һәр бер мөмин мөселманга Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва кул". Һәр бер кешегә әйтә. Чөнки гыйлем бөтен кешегә кирәк. Зидни гыйлма. Рабби, эй Раббым, зидни гыйлма. Минем гыйлемемне арттыр. Мин инде Коръән укырга өйрәндем, булды түгел. Тәҗвидне өйрән. Тәҗвидне өйрәндеңме яхшылап? Тәфсирләрен өйрән. Тотын гарәп теленә. Өйрән, тыңла. Һәр вакытта гыйлем алу юлында бул. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дуа кыла: "Аллаһумма аллимни ма янфауни". Эй Раббым, миңа файдалы булган гыйлемне миңа өйрәт. Файдалы булган гыйлемне, белемне миңа өйрәт. Ягъни зур галим булгынчыга хәтле өйрәнү шарт түгел. Ләкин гыйлем алуны туктатырга кушмаган Аллаһ Тәгалә үзе һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Пәйгамбәрбез үзе дуа кылгач, кая барасың тагын башкаларга, безгә: "Аллаһумма аллимни ма янфауни". Эй Раббым, өйрәт миңа файдалы булган гыйлемне. "Ванфагъни бима алламтани". Һәм миңа өйрәткәнең белән миңа файда китерергә, Раббым, үземә файда китерергә ярдәм бир. Һәм әйтә: "Вазидни гыйлма". Һәм минем гыйлемемне арттыр дип дуа кылган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм гыйлем алучы кешеләр хакында һәм гыйлемне бирүче кешеләр хакында аерым әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Ибн Маҗа хадисләрнең җыентыгында китерелгән хадистә Әбу Умама әл-Бахили дигән сахаба тапшыра шушы хадисне. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Фадлул алими алал габиди ка фадли ала аднакум".
biluvchi kishining de. Çağıştırması de. Biluvchi kishining g'oydigina g'iybadat qilib yashovchi kishi bilan çağıştırgan vaqtda de. Mana biluvchi kishi, g'ilim alatirgan kishi. O betinde нәрсәдер irene baribir. G'oydigina bir nindi g'ilim almaychagina g'iybadat qiluvchi bilan çağıştırgan vaqtda de kafadli ul minim kibikdi Peygamberimiz aytdi. Sizning di orag'izda eng tuban kishi bilan çağıştırgan şekilde. G'ilim algan kishi g'ilim almaytirgan g'oydigina g'iybadat qilib yashaytirgan kishi bilan çağıştırgan vaqtında Peygamberimiz hem Peygamberimiz vaqtında yaşagan eng tuban kishi orasında çağıştırgan kibikdi. G'ilim aluvchi kishi bilan. Allah Teala aytadi: "Hal yestawillezina ya'lamun vellezina la ya'lamun?" Bilgen kishilar bilan bilmagan kishilar bir bo'lurlarmi dedi? Bilim yo'qchilik, bilim orqasında oilalar tarqalmay, bilim orqasında bolalar yetim qalmay, bilim orqasında kishi qorong'ilikdan yo'qchilikka chiqa, bilmevi orqasında kishi masalan oshuvi kelib xotinina 3 tapqir retten taloq aytirga mumkin de kiri qaytarib ololmasqa mumkin, chunki uning g'ilimi yo'q. Hemenarga ortqa taba ya'ni yo'l yopilgan. G'ilim olmau sababli. G'ilimsizlik qorong'ilik. Peygamberimizga Allah subhanahu wa ta'ala narsa deb aytadi: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi." Biz sana indirgen kitap ol mübarek. Nerse bilen mübarek? Ol g'ilim. Şunun için bereketli değil. Ana nindi sebep bilen ingen ol? Mübarakun liyadabbaru ayatihi ve liyetezekkara ulul albab. Ol akıl iyelerine vaazlanır için hem tiren mağnelerin oylap, fikirlep, onun içinden faydalı ilimlerini alıp faydalanığı için indirdik diye. Kur'an'ın mağnası. Hem bu hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam etip eyte. فَإِنَّ اللّٰهَ وَمَلَائِكَتَهُ yusallûne dürüstlüktedir. Allah Teala'dır. Hem onun ferişteleridir. G'ilim biruvchiga, g'ilim oluvchiga salavat aytilardi. Allah Teala maqtay şuşu kishilarni, g'ilim oluvchilarni. Ferişteler salavat eyte Allah Teala'dan sırap onlarını yoqlavın, onlarını maqtavını, onlarga rahmetli buluğunu sırap ferişteler dua kılalar. Hatta nemletu fi cuhrihadi. Hatta di üzünün uyasında yeri tırgan kırmızkalarga hatli İstiğfar sırılar Allah Teala'dan. Mahluk, kichkina, eng kichkina mahluk, biz bilgan eng kichkina mahluk, qirmizqa o'zining uyasında, ol o'zining ishlari bilangina shug'ullanmay, balki qirmizqa duo qila Allah Teala'dan so'rab, g'ilim oluvchilarni, g'ilim beruvchilarni g'afo et deb aytib. Hattal hutu fil bahr degan Peygamberimiz. Hatta dengizdagi balıkka hatledi. Ne sebep cemaat? Ne sebep? Çünkü g'ilim alu farz, ol Allah'a yaqinayta turgan ayber. G'ilim arkasında kishini Allah Teala derecelerini ko'tara. G'ilim arkasında, bilim alu arkasında, tuqtamav arkasında Allah'ın rizalığını ümit etirge tiyiş kişi şu vakitte, g'ilim alırga çıkan vakitte kişi, iyinden çıkıp gite, derske meselen,
ул вакытта Аллаһның ризалыгын өмет итәргә тиешле кеше. Ярфауллаһ, Аллаһ Тәгалә нәрсәди? Ярфауллаһу аллазина аману валлазина утул илма дараҗат. Аллаһ Тәгалә иман китергәннәрне һәм гыйлем алучыларны югары дәрәҗәгә күтәрә. Шуңа күрә җәмәгать, менә әгәр дә Әбу Хурайра радиллаһу анһу Пәйгамбәребезнең артыннан калмыйча йөргән булса, йөрмәгән булса, ачлы туклы, иченә ташлар бәйләп, ачлыктан хушыннан язып йыгылып, хәтта гыйлем алу аркасында. Аның турында җәмәгать хадисләрне тыңлаганыбыз бар, ишеткәнебез бар. Гыйлем алу сәбәпле йөргән артыннан Пәйгамбәребезнең хәтта ачлыктан йыгыла идем ди. Җәмәгать ул гыйлем килеп җитмәгән булыр иде безгә. Әбу Хурайрадан тапшырган меңәрләгән хадис. Ләкин җәмәгать шушы табылган, инде каршыңа китереп куелган гыйлемне biz алырга иренәбез. Ни сәбәп? Чөнки иманыбыз зәгыйф. Тормышыбыз рәхәт артык. Диваннарны, телевизорларны калдырып чыгып китәсебез килми җәмәгать. Менә Кахф сүрәсе бар Коръәндә, җомга сайын укыйбыз Кахф сүрәсен. Аның бар 60-нчы аяты. Тәфсирен укып карыйк әле җәмәгать без аны. Нәрсә дигән анда шушы сүрәдә 60-нчы аятта Аллаһ Тәгалә Муса пәйгамбәрнең сүзен әйтә. Муса алейһиссәламның. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا. Bir ayet. Үзенең хезмәтчесенә ди, үзенең егетенә, анарга булышатырган егеткә ди, әйтте ди. Мин дип әйтте ди. Туктамаячакмын дип әйтте ди. Ике диңгез кушылган урынга барып җиткенчегә хәтле. Яки bir гасыр вакыт гомерем буе изләргә туры килсә дә дигән. Шушы урынга барып җитмичә туктамаячакмын дип әйтә. Ни сәбәпле? Ул җәмәгать үзеннән күбрәк белә торган кешене изләп чыгып китә. Пәйгамбәр. Улул газм. Yani peygamberlerinin güçlü ruhlu bulgan peygamberler arasında. Beş peygamberinin birisi Musa aleyhisselam. Kelimullah, Allah bile söyleşken kişi. Ne sebeple izlep çıkıp gite o kişine? Hızır aleyhisselam'ını. O peygamber tügül. Peygamber mi? Elle Hızır aleyhisselam'ın derecesi zurrak mı? Peygamber zurrak cemaat. Lakin Hızır aleyhisselam Musa bilmi turgan eybirlerini bilgen. Musa aleyhisselam eytmegen bilirmen ele birer vakitni min peygamber bit demegen. Koyçan başlana bu eybir cemaat. Bizge bit Allah Teala şuşa Kur'an'dan gıybret alıp vaazlanır için deyip eytti bitindi. Vaazlanabız mı yok mu? Hem vaaz silep, kişiler yılayı başlagaç, tesirli vaaz bulgaç, oradan birisi kile de ey Allah ilçisi, ey Musa, senden de kübrek bilüçü var mı kendi geç? Yok diye elbette yok. O vakit peygamber bitindi o. Lakin o eytirge tiyişli bulgan Allahu a'lem, Allah bilüçürek deyip Allah Teala onu gayiplegen cemaat. Ey Musa, senden kübrek bilüçü bar bitti. Ol Hızır di, Hıdır, yani yeşil kiyimden yirgen,
ул йөргән җирләрдән яшеллек хасил булган дип әйтәләр инде шуның тәфсир галимнәре. Ягъни яшел дигәнне аңлата. Синнән күбрәк белә ди. Шуннан соң җәмәгать менә бу сүз Муса алейхиссаламның күңеленә кирип утыра да тыңгылык бирми. Шуннан соң шушы Кахф сүрәсендәге 60-нчы аятны әйтә. Муса алейхиссалам ла абраху туктамаячакмын ди. Хәтта аблуга мәҗмәгал бахрайн. Ике диңгез кушылган урында аны изләп табармын, яки аның өчен ди бер гасыр изләргә туры килсә дә изләрмен ди. Гыйлем алырга чыгып китүнең нинди дәрәҗәсен күрсәтә. Карагыз, Муса алейхиссаламда нинди түбәнчелек. Муса алейхиссаламга гыйлем кирәк, безгә юк. Каян изләп табыйм ди? Ике диңгез кушылган урында ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Изләп табарсың ди. Шул егет белән йомышчысы белән чыгып китә. Җәмәгать, анда ул кысса узын, Кахф сүрәсен укысагыз. Аны изләп таба да үзләре белән ашарга алган балыкларын ашарга дип әйтеп, хезмәтчесеннән сорагач, ашыйсы килеп китте, теге балыкны алып киләле дигәч, ул битти без ди йоклаган җирдән ди савыттан шуып төште дә ди, диңгезгә кирип китте ди. Кипкән балык, үзләре белән алган балык, диңгезгә кирип йөзеп китә. Инде җәмәгать ул урыннан киткән балалар шушы урынга кире әйләнеп кайталар. Бу билге ди, Аллаһның билгесе. Кире әйләнеп кайталар да шушында Хызыр алейхиссаламны очрата. Муса алейхиссалам аның янына килгәннән соң нинди күркәм әдәп белән аның янына барып, миңа гыйлем өйрәтмәссеңме икән? Сиңа Аллаһ Тәгалә белгерткән гыйлемнәр арасыннан миңа белгертмәссеңме икән дип түбәнчелек белән сораган. Мин беләсеңме, мин Муса, мин пәйгамбәр, син күбрәк беләсең икән, нәрсәдер беләсең икән син, миңа әле өйрәтәле дип сорамаган. Миңа өйрәтә алмассыңмы икән ди. Җәмәгать алга таба тарихын беләсебез килсә, җәмәгать күбебез ишеткәнебез бар, ул аның белән юлга чыга. Анардан гыйлемнәр ала. Ләкин Муса алейхиссаламның сабырлыгы җитеп бетми, чөнки ул аңламаган әйберләр була Хызыр алейхиссалам эшләгән эшләр арасында. Ләкин эш җәмәгать нәрсәдә? Менә шушы аятта Муса алейхиссаламның юлга чыгып китүендә кавымын ташлап, кавымын, ул бит пәйгамбәр, халыкны ташлап гыйлем алырга дип әйтеп чыгып киткән. Бу нәрсәне аңлата җәмәгать? Бу гыйлем алуның фарызлыгын. Безгә кирәкмәгән бул, кирәкми торган гыйлем юк. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе Рабби зидни гыйлма дип әйтеп, Аллаһ Тәгаләдән ялварып сорый. Эй Раббым ди, миңа ди гыйлемне бир, шушы гыйлемне арттыр дигән. Шуңа күрә җәмәгать, сахабалар да шушыны белгәннәр. Үзегез җәмәгать күп тапкырлар ишеттегез, хәтта бер хадисне тыңлар өчен, өйрәнер өчен, бер хадисне өйрәнер өчен, Җабир радиллаһу анһу, Җабир ибн Абдулла махсус дия сатып алып, махсус шушы гыйлем өчен, махсус дия сатып алып, шушы диягә атланып, бер айлык юлны уза. Һәм кире кайтырга кирәк тагын бер ай. Бу барырга гына бер ай. Ул хәзер генә җәмәгать билет алдың да 1-2 сәгатьтә барып җиттең. Анда җәмәгать, анда әйбер юк. Ләкин бер хадис ул. Бер айлык юлны узып, яңадан бер ай кайтырга кирәк.
Abdullah ibn Unays isimli ikinci sahabe yanına bara. Barıp jitkenden soň nerse diýip olanlarga? Şoşa gıylımni min, şoşa hadisni min işitkençi, yaki sin anı kimge de bolsa iretip ilgirginçi, ya min ölüp giterge mümkinmin, yaki sin ölüp giterge mümkinsiňdi. Ol süzdi, ol hadis, Peygamberimizin sözü. Sinin bilen gitken bolar dedi. Şunun için cemaat olar bir nerseni de kızganmaganlar, cihat kılganlar. Mine bu cihat indi bu. Maksus diye. Meselen gıylım alırga kişiye itesin. Mine mında gıylım bireler. Bir maşina satıp al da gıylım alırga kil disen. Onun cemaat alganı da var. Yakındagına da. Lakin cemaat bir aylık yoluna tugel. Koy bir kişiler жылы bulgan, yaktı bulgan urunga kilip de tınlarga cemaat telemiler şuşunu. Niçin, ni sebep? Tekebbirlik. Musa aleyhisselam in hayırlı peygamberlerden, hatta Musa peygamberimiz bilen 6-cı kat kökte uçraşıp, peygamberimiz düşüp bargan vakıtta Allah Teala yanına kiri minip namazlarını kıskartuunu sırayı bizning ümmetimiz için, yani peygamberimizin ümmeti için 50 vakit namazdan 5 vakit namazga kaldırırga sebepçi bulgan Allah'ın ilçisi Musa aleyhisselam. Peygamberimiz onu iske alıp sili, rahimallahu ahi Musa de, kardeşim Musa'ga Allah'a rahmeti bulsun de. Yani Musa aleyhisselam şuşundy küçlü ruhlu peygamberlerden tuktamagan gıylım aludan hem gıylım alırga dip çıkıp gitken. Şunun için biz Kur'an okuyup cemaat, ana terestübü sayın, kişte sayın Kur'an kitabı cemaat anı okup, mine şuşunun bilen eğer de kişi gıybretlense, vagazlense, bu bula faydalı gıylım. Anı okup çıguda da cemaat, eğer de gıybretlenmese kişi, vagazlenmese kişi jımga sayın okurga mümkün şuşa Kehf süresin. Lakin mine şuşa Kehf süresindeki şuşa bir ayet bilen cemaat, eğer de kişi vagazlense, ni kaderli Allah Teala anarga fazilet, ni kaderli anarga faydalı gıylımlar, hem ni kaderli anarga Allah Subhanahu ve Teala sanap bitirip bulmitirgan feriştelerinin, hatta kırmızkalarının, dengizdeki balıklarının duasını alırga eriştire. Allah Subhanahu ve Teala her barçalarımızga da şuşu işitken vagazlarımız bilen, Kur'an ayetleri bilen, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerine tayanıp silengen şuşu vagazlardan her barçalarımızga da vagazlanıp imanlarımızını kuvvetlep faydalı gıylımlar alıp faydalı izgi ameller kılıp yaşarga barımızga da nasip etseydi. Aqulu qawli hada